Исенмисис. Спасибо вам большое, что организовываете такие ифтары, собираете на всех студентов, медиков и всех-всех-всех. Мы слушаем Хазрета, узнаем много нового, общаемся между ребятами. Вот, это очень скрепляет наши связи, мы дружим. Благодарю вас за то, что есть такое место. Мы когда же собираемся, мы целый вечер вам говорим, давайте говорить татарча сөйләшәбез. Siz 5 minut сөйләшәсез дә, аннан соң тагын урысчага күчәсез. Әйдәгез татарча сөйләшәйек. И менә безнең площадка, штаб татар, Альбир хәзрәт, менә бу площадка, 2 площадка. Монда вәгазьләр, сөйләшүләр, ифтарлар татар телендә. Бүтән Мәскәүдә мондай площадка юк. Площадка татарча, менә безнең бүген 10-нчы ифтар. Булды ифтар бик кызык татар мурзалар белән. Булды с учеными, академиками инде дә. Менә шуңар татарча сөйләшәйек. Бу ифтар ул бик нык иманны күтәрә, рухны күтәрә, кәеф күтәрә и безне бергәләштерә, дуслаштыра и туганнаштыра. Шуңар шул ифтарларны без үткәрәбез. Без яшьләргә сөйләйбез аның иштәге мәгънәсен, иштәге фикерләрен менә шул ифтарның. Шуңар менә бүген бик күңелле без утырдык. Бүген ифтарны безнең оештырдылар клуб Гиппократ. Вот. Менә мин теләрем бөтен мондагы яшьләргә, килгән кешеләргә ифтарлары, уразалары кабул булсын Ходай Тәгаләдән. Менә, например, татар мурзалары бик үтте. Ул Мәскәүдә беренче тапкыр. Татар мурзаларны бер кеше җыйганы юк ия. Аннан соң менә тюркский халыклар белән безнең булды 170 кеше. Да, вот Альбир хәзрәттә инде. Тюркский халыклар белән. Аннан соң менә бик кызык ифтар булды. Менә безнең президент Рустам Нургалиевич килде. Шуннан соң без монда регистрация үтеп, 117 кеше шунда барды, и 117 кеше монда кайтты. Менә монда бик урын әз булса да, ул менә урын әз булып, менә тыгыз булып, ул ничектер безне ичуданныграк дуслашты. Менә без монда җөрдек булай, урын юк, утырга юк, басырга юк. 117 кеше күп инде ул. Барыбер безнең менә Илнур хәзрәт бик яхшы менә вәгазь укыды. И шул менә 117 кешенең bir 30 кешесе булды бездә беренче тапкыр. Беренче намаз без аларга үткәрдек. И алар беренче тапкыр ифтарда булдылар. Шул бик кадерле безнең өчен. Менә шуларга инде менә уңышлар теләп калабыз. Рустам Фәйзович ни ин котлаулы булды бу ифтарларда. Ну менә без беренче тапкыр бит мурзаларны җыйдык и аксакалларны. Шул аксакалларның менә безнең бар бер 10 кеше, ул 80-ннән узганнар алар да. Менә аларны без монда машина белән җыеп, монда подъездда каршы алып, менә күбесе аларның бер ай, жарты ел өйдән чыкмаганнар. Шул менә аксакалларны җыйдык без. Менә шул бик азрак мәшәкать бар я. И аннан соң менә шул ифтар ученыйлар, академиклар белән без чакырдык. Анда ветераны менә кем татар, национальное татарское движение монда кем оештырган, алар да менә уже теге яшьләре күп. Менә ул 2 көн әзрәк теге менә аннан соң без аларга шалтыраттык һәр берсенә. Ничек алар өйгә барганнар, ничек алар өйгә барып, әле кайберсе трубканы алмай. Шуңар без инде әзрәк теге яшьләре күп бит инде. Монда менә булды председатель совета аксакалы безнең Мунавир Закиевич, аңар 87 яшь. Вот, 84-85 менә шундый безнең унар кеше булды кич сайын. Вот, ну, булай яхшы гына үтте, бөтенесе өйдә, шулай итеп инде вот так. Бик зур рәхмәт сезгә. Бу эшләрдә бәрәкәт бик Яра, рәхмәт сезгә дә, сәламәтлек сезгә. Әти-әнигезгә шалтыратыгыз, туганнарга шалтыратыгыз, хәлләрен белегез. И һәрбер безнең монда яшьләр 5-6 пакет ала.
И шул пакетларны без менә өләшәбез туганнарга, дусларга, подъездга, күршеләргә. Менә ул тоже ниндидер благотворительность, ниндидер шундый менә бәрәкәтле нәрсә инде. Мин дә авылга алып кайтам бу пакетларны, әбиләргә, бабайларга, алар укыйлар. Бик интересно аларга. Бик зур рәхмәт. Ярай, исән булыгыз. Сау булыгыз.